Күгәрсен районының Түкәт авылында үткән шәмбелә зур тантана булып узды. Бында тугандар, авылдаштарды берләштергән Һаумыгыз авылдаштар байрамы үтте. Тарихи белешмә буенча авылга 18 буат башында нигез халына. Халык малсылык, игенчелек менән шөгыльләнә. Түкәт авылында туып үткән, әлеге көндә Өфе калаһында яшәүче Башкортстан мәгарифте үстерү институты доценты Әхәт Галим улы Илмөхәмәтов. Һәм алаттан авыл үсә 1959 елдагы материалдарда инде монда инде 20 артык йорт булып бик хәлле генә халык яшәгән. Һәм 20 буат башында монда инде 200-гә якын йорт була. Кызганска каршы 1921 елның йортлык елында тиф авыруы таралуы менән бәйле авылда 45 кенә йорт кала. Уның да битендә икеһендә мордвалар яшәй һәм ситтән килгән берничә фамилия бар. Ягъни авылның битендә яртыһы гына тиерлек торып кала. Унда ла инде балаларның саны бик әз. Шулай да беренчеләрдән булып, Совет власты урнашкас, беренчеләрдән булып монда коммуна оештырыла. Энәк коммуна хәзерге вакытта ул Ырымбур өлкәһендәге өлкә ягындагы Энәк совхозы, Зенчура районына карашлы Энәк совхозы ошонда оештырыла. Ада инде 30-нчы елларда монда колхоз оештырыла. Һәм колхоз гөрләй, бөтә хугыш еллары авырлыктарын еңеп чыгалар. Авылдан бик күп фронтовиктар катнашалар, фронтка тылда калгандар фронтка ярдәм итә. 60-нчы елларда колхоз бетерүгә өстәүдә Мырак совхозы була, Адак Исем совхозы һәм 76-нчы елдан алып инде Искра совхозында авыл эшле, авыл шул тигән гөрләй. Монда орден бирүчеләр бар. Менә атап әйткәндә минем атаем Илмөхәмәтов Галим ордены булды. Илмөхәмәтов Сәлимиян медалдар, ордендар менән бүләкләнгән. Һәм авыл совхозда бик алдыңгы отделение булды. Һәм моны хәзерге вакытта ла авылыбыз гөрләп тора. Бүгенге Түкәт авылында бөтәһе 53 йорт исәпләнә. 151 кеше яшәй. Шуларның өстән бире хаклы ялдагылар. Борындан килгән йола буенча Түкәттәр атай нигезен калдырырга ашыкмай. Авыл исендә буш торган йорттар юк дигәндә була. Авыл янында урынлашкан таудар, кырдар, шифалы Энәк елгаһы һавы сит яктарда яшәгән Түкәттәрне туган ягына сакырып тора төсле. Үзебезнең туган яктарга кайтмай булдыра алмайбыз ди медицина фәннәре докторы, профессор, җәмәгать эшмәкәре Сәлия Шәрифиян кызы Мырзабаева. Минем туган авылым ошо Түкәт авылы. Без Мөтбаевлар гаиләһендә Шәрифиян Мәхьянович менән Зарифа Абдулланың 5 бала бер туганбыз. Бөтәбезнең дә туган төягебез һәм паспортыбызда свидетельство о рождении язылган Түкәт авылында туган дип. Мәксүттә адактан атайым авылында торһак та, туган авылыбыз бөтәбезнең дә 5 баланың Түкәт. Чөнки ошо ердә әсәем туган, ошо төп йортта әсәемнең кустыһы Аллабердин Хайбулла абзый, ул безнең төп таяныс булып тора һәм уның 4 улы. Шуңа күрә без бер туганнар һымак яшәйбез, 2 туган кустыларым менән һәрбер байрамды, һәрбер Түкәттә үткән сараларды bir ayırım ütkərgənimiz yox. Mına şəjərə bayramı bulub үтеп китте 2-3 ел элек. Күрүгезсә, мына безнең шәҗәрәләр, үзебезнең төрлегән Аллабердиннар неге буенча юнәлне буенча, бауны буенча инде. Һәм яңрак, мына 1 майда кайтып 105 яшьтә мәрхүм булган өләсәебезнең хәтер кисәһен үткәреп киттек, чөнки уның мәрхүм булганына 6 ел булып китте. Шуңа күрә туган төяк ул безнең өчен дауала, ул безнең өчен туганнар белән очрашу да, ул һәрбер безгә көч, дәрт бирә. Һәм минеңчә моны бик һәйбәт традициялар республикала гомумән Һаумыгыз авылдаштар шәҗәрә байрамнарын үткәрү бөтә Күгәрсен районын, Түкәт авылын, тугандарды, таныштарды, достарды, авылдаштарды ошо зур байрам менән котлап, бөтәгезгә исәнлек, саулык теләренем, дуслык теләренем. Байрам мәленә килгәндә авыл халкы авылдаштарын зур хөрмәт менән каршы алдылар.
Һәр йорт кураһы янында тиерлек төрле ризыктарга бай өстәлдәр байрамга килгән кунакларны үз янына әйдәнә. Бейүҙәр, йырҙар, гармун моңа ауылдың абруйлы олы буын вәкилдәре сарага мәртәбә өҫтәнә. Ваҡытында бөтә республика кимәлендә дан ҡаҙанған Инәк, Искра колхоз совхоздарының нигеҙендә торғандар хәҙер инде Түгәттең аҡһаҡалдары, ағинәйҙәре булып торалар. Шуны өҫтәп әйтке килә, ауыл тулыһынса ауылдаштарҙы ҡаршы алырға әҙер ине. Урын буйында ҡырсынташ юл түшәлгән, балалар өсөн өр-яңы уйын майҙансығы төҙөлгән. Бар ауыл менән бергә берҙәм әҙерләндек. Ситтән ҡайтыусы ауылдаштарыбыҙ да ҙур ярҙам күрһәтте, ти ауылдың старостаһы Сәйетҡәле Байрамғәле улы Мырҙабулатов. Шул ауылдашлар үткәрәбеҙ тип әйткәс, һөйләштек тә, числаһын определәйттек тә. Дәррәү тотондоҡ инде ауылдаштар, бына рәхмәт алырға тырыштылар. Бөтөн ауыл буянылар, матурланылар. Ситтән ҡайтып, тоже ярҙам итешеп, шул байрам белән инде ауылдаштарҙы барыһында рәхмәт аларға. Администрация ныҡ тырышты, мында район администрацияна ла рәхмәт. Дуручасток үҙенә күрә тоже дәррәү генә килеп эшләп, ярҙам итеп. Ауыл администрацияна рәхмәт. Кем нуждат сит алырға ярҙам иттеләр, штакетник белән, параллельно белән, краскаһы белән тырыштырҙылар. Шул байрам белән ауылдаштарҙы. Ауылға өҫтән ҡараһаң, ул бер бормалы оҙон урамды хәтерләтә. Бер осонан икенсе осона сыҡҡансы, байрамға ҡайтҡан һәр кеше үҙенең туғандарын, яҡындарын, класташтарын, күптән күрмәгән дуҫтарын йәки әхирәттәрен осрата алды. Хәтирәләр, уҙған ваҡыт тарихтары йөҙҙәргә йылмайыу, шатлыҡ таратты. Байрам бик матур бара, бик ихлас. Ауылыбыз шул хәтле матурланды. Матур, былай да беҙҙең ауыл бик матур. Менә байрам иғлан иткәс, ауылдаштар була тип, ауылыбыз тағы ла йәмләнеп китте. Бөтөн халыҡ матур итеп, бөтәһендә ҡыбырламаған кеше ҡалманы тигәндә инде. Йорттарын матурлап, баҡсаларын матурлап. Менә беҙҙең йортобоҙ Илмөхәмәтова Ғәлиә һәм Илмөхәмәтова Ғәлиәндең йорто. Беҙ аларның балалары, улар мәрхүмдәр инде, әммә беҙ был нигеҙҙе ташлағаныбыҙ юҡ. Ҡайтып торабыҙ, килеп торабыҙ, ҡарап торабыҙ, барыһын да тәрбиәләп. Бер ваҡытта ташламаясаҡбыҙ беҙҙең йортобоҙҙы. Шул менә барыһын да ҡотлайым, ауылдаштарыбыҙҙы. Шул оло байрам белән ауылдаштарыма ҙур рәхмәт. Матур итеп, әүҙем тотонғандарына байрам дауам итә. Барыһын да тағы ла бер байрам белән ҡотлайым.
сәхнә янында дәвам иткән байрам мәлендә өлгеле йорт, өлгеле гаилә, авылдың иң олы буын вәкиле һәм кесәһенә бүләктәр, мактау кагытлары тапшырылды. Bütün avuldaşlarda bayram bilen kutlayбыз. Ошо зур байрам уюштурдулар бит инде. Өлгүлү гаиле номинацияга бердилер бирге. Биз бик шатбыз. Артабан да басып уйлайбыз. Авылды матур төткә күмүселәрде лә онытманылар. Һәр яхшы эшкә тоз өлеш индерүксә, бәләкәй генә булһа ла бүләк һәм бер ток йылы һүз алып куанды. Мин Нурмөхәммәтова Роза Мурбулатованың һәм Ишмырга Юсуповның янцары булам. Ошо һәм авылдашлар байрамына алып Нижневартовск калаһынан гаиләм менән ашкынып, куланып кайттык. Рәсәйнең туган йортында тугандарыбыз менән йыелып, күрешеп, һөйләшеп, үзе бер байрам безнең өчен оештыручыларга зур рәхмәт. Түкәт авылы халкын мин ошо байрам менән ысын күңелдән кутлайм. Уларга һаулык, иминлек, гаилә бәхете теләйм. Түкәттәр был көндә ысын күңелдән ял иттеләр, йырланылар, бейенделәр, тугандарын һәм авылдаштарын яңынан-яңы удасак байрамдарга сакырып калдылар. Авылды хагынып кайткандар иһә урындагыларга рәхмәт һүзләрен йәлләмәнеләр. Hürmetli avuldaşlar, Түкәт авылы халкы, менә без Уфы калаһынан килдек авылдашлар байрамына. Һәр берен бүтәнен кутлайм, бүген авылдың өйләре матурлана, яшьтәр үсә, балалар үсә, Аллага шөкер балалар күбәяләр. Ошо байрамда рәхәтләнеп, менә үзебезнең авылдашлар белән байрам итәбез. Һәр беренә сәлам авылдашларга, һәр беренә шундый безнең тәртипле, акыллы балалар үсәләр. Халык шундый безнең гомер буена әйбәт булдылар. Бер-берен хөрмәт итеп, күрше-тирәләрне хөрмәт итеп яшәнеләр. Бик зур рәхмәт теләймен бүтән авыл халкына. Ошо матур байрамды оештыручыларга бик зур рәхмәт теләймен. Бездә ошо бирган бүтән кешеләр менән очраштырганлыгы өчен зур рәхмәт. Байрам менән. Мин дә кушлам байрам менән.